Исәмесез сишәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольны таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстан районнарында бер атна алдан уракка чыктылар. Җирдә дым юк. Шуңар карамастан әле бүгенге көндә күз тимәсен, уңышларында начар дип әйтеп булмый. Кырларда эшләр ничек бара? Бу хакта тулырак Инзилә Хусәйнова. Трамвайда барган өчен түлис урынга аның пыяласын ваткан. Трамвай бүген депода калды. Кызганычка каршы оешмабызга 100 меңнән артык зыян килде. Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановның Төркиягә эш сәфәре. Уртак проектлар, багланышларны ныгыту. Сәфәр барышын Гөлназ Сайфетдинова күзәтте. Аларны бүген сугышка озаттылар. ТНВның яңа сериалын төшерәләр. Бүген бик авыр, менә атлар табуда, арбалар табуда, киемнәр махсус тектердек. Фильмны төшерү мизгелләре турында тулырак Алия Сабирова. Татарстан игенчеләре уракка төште. Республиканың 9 районында уҗым будайын суктыра башладылар. Гектарынан уртача 31 центнер уңыш чыга. Хәзер Буа, Спас, Әлки, Алексеевск, Яшелүзән, Шүпрәле кырларында эш кайный. Быел урып җыюга гадәттәгедән бер атна алданрак тотындылар. Бу соңгы елларда язның иртә килү сәбәпле гадәти күренешкә әйләнеп бара. Җәйнең коры торуы да башакларның тизрәк өлгерүенә йогынты ясый. Игенче өчен иң җаваплы көндә Шүпрәле кырларына Инзилә Хусәйнова юл тотты. Базу кырларда урып җыю эшләре гөрли. Комбайнчылар иртәдән алып караңгы төнгә кадәр биредән көзге бодай суктыра. Бу Шүпрәле районының Цильна хуҗалыгы кырлары. Уракка кичә төшкәннәр шушы 2 көн эчендә 200 гектарга якын җир суктырылган. Бик зур уңыш киткән идек. Менә бу участоклардан без шул кадәр 60-тан да киндә китмәгәннәр, 60-65-ләрне. Яңгырларның булмау сәбәпле менә налив слабырак булды. Уңыш пока бу участоктан 50 центнер гектарыннан. Шүпрәледә Татарстанда беренчеләрдән булып, инде 10 июльдә үк уракка төштеләр. Монда берничә зур хуҗалыкта урып җыю эшләре бара. 60лап техника җәлеп ителгән. Хәзер районда 3500 тонна ашлык егелгән. Гектарыннан уртача 44 центнер уңыш чыга диләр. Менә игеннең илгергәне крестьянның кулында әйтеп тора ул менәнең уже илгергән иген өсеп тора, үзе бункерга кирмәкче булып тора. Быел уракка узган ел белән чагыштырганда бер атна алдарак чыкканнар. Моңа һава торышы сәбәпче ди авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре. Майда салкыннар булды. Шуңа күрә шикәр чөгендере белән рапсны яңадан чәчкәннәр. Җәй башы артык кызу килде һәм яңгырлар аз яву сәбәпле корылык кымачаулады диләр. Үткән елга чагыштырганда инде безнең кайсы бер кырларда үткән ел 70 центнерга кадәр бирде. Быел инде менә бераз кимрәк, чөнки инде яз безнең салкын килде. Монда әле без кайсы бер культураларны яңа баштанда чәчергә туры килде. Комбайнчылар таңнан алып эштә, уңыш өлгергәндә вакытның сәгате, минуты кадерле диләр. Хәзер Шүпрәледә 9500 гектар җирдә уҗым будайы суктырыла, әле тагын 24000 гектар мәйданда. Бертөкле һәм кузаклы культуралар, борчак, солы һәм арпаны җыеп аласы бар. Элеке 15-16 центнер бик зур урожайга санала иде. 22 булса инде рекордныйга санала иде. Хәзер инде бу җир белән күк арасы мондай урожайлар. Шүпрән 5 килограмм буламы, 6 килограмм буламы, менә шуны алабыз да, и шуннан без аны просеивать итеп 2 килограммын без үзебез белән алып китәбез. Складларга җибәрелгән уңышны Татарстанның ашлык сыйфатын тикшерү үзәге белгечләре тикшерә. Будай үрнәген лабораториягә җибәрәләр. Анда аны 6 төрле күрсәткеч буенча карыйлар. Лабораториядә зерноның качествосын, безопасностька тикшерәләр. И шуның нигезендә хозяйствога протоколлар бирелә. Шулар нигезендә зерноны сатарга мөмкинлек килеп чыга. Хәзер республикада 9000 тонна ашлык җыеп алынган. 20 июльгә кадәр Татарстанның барлык районнарында да уракка төшәргә җыеналар. Инзилә Хусәйнова, Алмаз Зыйддинов, Яңа Гасыр каналы.
Кама-Томагы районында кичкенә самолетта очышлар оештырган ир-атның җинаять эшен тикшерү барышында кайда булачагын хәл иттеләр. Авиаһәлакәтнең сәбәпләре ачыкланып беткәнче аңа читкә чыгуны тыйдылар. 10 июльдә килеп чыккан фаҗигадан соң 2 җинаять эше кузгатылган иде. Берсе иминлек таләпләренә туры килмәгән хезмәт күрсәтү һәм 3 кешенең үлеме мәндәсе буенча карала. Икенчесе очыш вакытында һәм самолет белән идарә иткәндә иминлек таләпләрен үтәмәү белән бәйле. Тикшерүчеләр ачыклаганча, Летай с нами оешмасына коммерцияле эшчәнлек алып бару суд карары белән тыелган була. Аларның сертификаты булмаган, пилот медицина тикшерүе үтмәгән. Казанда трамвайда барган өчен акча түләргә теләмәгән пассажир ачудан таш бәреп тәрәзә пыяласын воткан. Нәтиҗәдә җәмәгать транспортына 100 000 сумнан артык зыян килә. Бу хәл Минск тукталышында булган. Билет өчен 42 сум бирергә теләмәгән ир-ат трамвай йөртүче белән сүзгә килгән һәм шау-шу куптарган. Нәтиҗәдә пыяла да ватык, акча да түләнмәгән. Хәзер аны хукук сакчылары эзли. Җинаять эше кузгатылырга мөмкин. Трамвай кондукторсыз система белән җиһазландырылган булган. Хезмәткәрләр соңгы арада җәмәгать транспортында бушлай йөрергә теләүчеләр артты ди. Бу ни белән бәйле? Тулырак Илдар Сафиуллин. Bir yaş yigit keldi, kışkıra. Трамвай йөртүче Дилмурат Ишмирзаев кичәге хәл турында сөйли. Бу күңелсез вакыйга Казанның Минск урамы тукталышында булды ди ул. Аның сүзләренә караганда, бер пассажир билет өчен акча түләргә теләмәй, сүзгә киләләр. Ахыр чиктә ир-ат юлдан таш алып җәмәгать транспортының пыяласына бәрә. Барсында камера төшереп торган. Söktü de kışkıra aldıma öttü. Taş altı menge ırgıttı. Rezultat. Toxtadı, paksacılar düşürdük. Polisiyaga звонок elədim, sentralniga звонок elədim. Менә ул трамвайның ватылган пыяласы, аның ян яклары алыштырган вакытта чатнаган. Ә инде менә монысы бәрелгән таш килеп тигән урын. Трамвай бүген көне буе маршрутка чыкмаган, белгечләр хәзерге вакытта яңа пыяла кую белән шөгыльләнәләр. Эш шунда ки трамвайда кондуктор юк, махсус система урнаштырылган. Пассажирлар аның ярдәмендә үзләре түләргә тиеш. Трамвай йөртүче кабиндагы электрон касса аша барсында контрольдә тота. Кем түләми, шуңа кисәтү ясый. Пассажирның тәрәзә пыяласы вату очрагы беренче тапкыр диләр әлеге трамвай депосында. Хәзер зыянны исәплиләр. Пыяла алыштыру 40 меңнән артык. Трамвай төзексезлеге сәбәпле 2 сменның эшсез торуы 25 мең сум. Күргәнегезчә, трамвай бүген депода калды. Кызганычка каршы оешмабызга 100 меңнән артык зыян килде. Әмма да ләкин бүген трамвайны ясап бетереп, иртәгә эшкә чыгарга исәптә. Вакыйга урынына полиция хезмәткәрләрен чакыртканнар. Монда матди зыяннан тыш кешеләр дә җәрәхәт алырга мөмкин иде диләр Метроэлектротранс оешмасында. Не просто разбил трамвай, он ведь разбил стекло камнем. Ул бит таш бәреп пыяланы ваткан, пассажирларга яисә йөртүчегә зыян китерергә дә мөмкин иде. Без бу кешегә килеп гафу үтенергә һәм салынган зыянны капларга киңәш итәбез. Шуннан соң гына бу мәсьәләгә нокта куелачак. Ә юк икән, ул пассажирны табу кыен түгел. Аның видеосы бар. Все это заснято на видео. Метроэлектротранс оешмасында әйтүләренчә, хәзер Казандагы барлык троллейбуслар кондукторсыз система белән җиһазландырылган. Киләсе атнадан трамвайлар да шул системага күчеп бетәчәк. Пассажирлар моны бик уңайлы ди. Карта белән генә нитәсен дә сигналга куясың да сигналит. Мин бакчага җөрим гел. Карта бик уңайлы. Акча санап вакыт уздырасы юк. Все нормально. Ә менә җәмәгать транспортын йөртүчеләр әйтүенчә, кондукторсыз система кертелгәч, түләмичә йөрүче куяннар саны арткан, янәсе аларны күрмиләр. Bu aparat hammasını күрсәтә. Кайсы ишектә ким түли, кайсы карта белән түли, банкский, транспортный, пенсионный hammasını күрсәтә. Шуңа хәзер башкаланың транспорт комитеты белән берлектә билет өчен түләмичә качып йөрүчеләргә штраф күләмен арттыру мәсьәләсе карала диләр. Ә 5нче трамвай пыяласын ватучы ир-атны хәзер полиция хезмәткәрләре эзли. Метроэлектротранс оешмасында аңа салынган зыянны үз теләге белән килеп капларга киңәш итәләр. Югыйсә административ кагыйдә бузу белән беррәттән җинаять эшләре кузгатылырга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сарманның сөт ризыклары җитештерә торган оешмасы Татар Илеге елгасына юынтык су агызган. Моны район прокуратурасының тикшерү вакытында ачыклыйлар. Заводтан аккан пычрак су 41 квадрат метр мәйданга зыян салган. Татар Илеге елгасына ул канализация трубалары буйлап аккан дип фаразлыйлар. Татарстанның экология министрлыгы идарәсе елга пычранган урыннан су үрнәкләре алган. Анда аммоний ионы тиешле күләмнән артык булып чыга. Хәзер прокуратура предприятие директорына карата административ эш кузгатырга җыена. Тикшерү нәтиҗәсендә оешма территориясеннән Татар Илеге елгасына су алуга дәлилләнде.
41 километр су пычранды. Оешмадан чыккан сулар елгага һәм туфракка зыянлы химик йогынты ясый. Тикшерү нәтиҗәсендә прокуратура Сарман продукт җитәкчесенә хилафлыкларны бетерү дигән бурыч куйды. Татарстанда яшәүчеләр җәмәгать транспортының график буенча йөрмәвеннән зорлана. Халык контроле порталына килгән мөрәҗәгатьләрнең 1300-е шул мәсьәләгә кагыла. Исемлекнең башында Казан, Яшьчаллы, Яшелүзән, Лаеш, Түбәнкама, Әлмәт кебек зур шәһәрләр. Күпчелек иртәнге һәм кичке сәгатьләрдә автобус килми, аларның саны аз дип яза. Йөртүчеләрнең үзен тупас тотуыннан зорланалар. Бүген хөкүмәт йортында узган брифингта халык мөрәҗәгатьләрен Сәрия Сабурская анализлады. Теманы Ляна Бәхтиева дәвам итә. Таблицада аны хәзердә тора. 38-55 минут тора. Кеше эшкә барган кеше 55 минут ничек көтеп торырга может. Гөлгенә Вәли Әхмәтова эшкә 2-нче номерлы автобуста йөри. Элек маршрут Әмәт метро станциясендә башланып Юдино бистәсендә тәмамлана иде. Хәзер ЦУМ янында туктый. Гөлгенәгә 2 автобус алыштырырга туры килә. Хәзер барып җитә кеше ЦУМга хәтле, аннан 2-нче автобусга утырып китә лагерная хәтле. Гомумән бөтен автобусларда шулай. Эшләсеннәр шулай, вакытны куеп. Кеше шул вакытка чыга торган булсын иде. Бер атна элек Казанда 12 җәмәгать автобусының маршруты үзгәрде. Транспорт саны да кимегән. Кайберләрен яртышар сәгать көтәргә кирәк диләр. Башта 8 автобус йөриләргә, хәзер 4-не калдырдылар да якобы. 4-се юк аның, йөри икәүгенә. Монда вокзал белән не арасы бигрәк якын ди. Менә монда тагын бер скамейкалар куярга кирәк, кышта да кирәк, җәйдә дә кирәк. Һәрвакыт карчыклар киләләр, белмиләр ничек утырырга. В настоящее время очень большое число обращений и в систему народной контроля, и в инцидент поступают актуальные вопросы общественного транспорта. Ел башыннан халык контроле порталында транспорт белән бәйле 1324 мөрәҗәгать килгән. Бу иң популяр тема. Күпчелеге Казан халкыннан, Яшьчаллы белән Түбәнкамада зорлана. Зур шәһәрләрдә яшәүчеләр интернеттан һәм мобиль кушымталардан күбрәк файдалана. Аларның өйдән чыкмыйча гына дәүләт органнарына мөрәҗәгать итү мөмкинлеге бар. Электронный сервис обратной связи. Монда онлайн мәйданчыклар халык арасында бик популяр. Кешеләр мөрәҗәгатләрен юллый, башка кешеләргә бу порталлар турында сөйли. Һәм соңыннан нәтиҗәне күргәч, онлайн мәйданчыклардан тагын да күбрәк файдалана башлыйлар. Халык контролена хатлар елдан ел арта. 2023-тә 104 мең хәбәр калдырсалар, быелның 6 аенда 54 мең булган. Әйтик, чүп-чарны вакытында чыгармау турында 2500 кеше язган. Торак коммуналь хуҗалыкта хезмәт күрсәтү сыйфатыннан 5 мең кеше канәгать түгел. Юлларның торышы тагын 21 мең кешене борчый. Әлеге проблемалар хакында халык контроленнан тыш ачык Казан, Татарстанның һәм Россиянең дәүләт хезмәтләре порталларына язарга мөмкин. Әмма иң үтемлесе социаль шелтәрләр ди белгечләр. Мессенджеры у нас активно развиваются, да? Бөтен кеше социаль шелтәрләрдә утыра. Барлык оешмаларның анда рәсми сәхифәләре бар. Халык сорауларын шунда юллый алам, анда тизрәк җавап бирәләр. Быел халык контроле порталында махсус хәрби операциягә кагылышлы бүлек ачылды. Әлегә 113 кеше мөрәҗәгать иткән. Халыкны түләүләр һәм хәрби хезмәткә китү мәсьәләләре кызыксындыра. Ляна Бәхтиева, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Түбәнкамада узган ялларда 2 кешене йылан чаккан. Табибларга 36 яшьлек ир-ат белән 67 яшьлек хатын-кыз мөрәҗәгать итә. Икесе дә җиләк җыярга барган булганнар. Хәзер алар хастаханәдә дәвалана. Белгечләр урманга барганда иминлек кагыйдәләрен үтәргә кирәк дип кисәтә. Йылан чаккан икән, кичекмәстән травматология пунктына мөрәҗәгать итү зарур. Татарстанда яңа машиналар саны 2 тапкырга арткан. Автомобиль базарында беренчелек хәзер кемдә? Бу өлкәдә зур үсештән соң торгынлык чоры күзәтелмәсме? Әлеге сорауларга җавапны Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән укып белә аласыз. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Төркиягә барды. Республика делегациясе Истанбул шәһәрендә иде. Бирдә Рөстәм Миңнеханов эшлекле даирәләр, зур компания вәкилләре белән очраша. Төркия Татарстанның чит илләр арасында төп икътисади хезмәттәшләренең берсе булып тора. Киләчәктә дә багланышларны ныгыту мөһимлеген ассызыкладылар. Татарстанга иң күп инвестицияне төрек компанияләре кертә. Очрашуда яңгыраган фикерләр турында алга таба сөйләрбез. Добрый день, уважаемые наши партнеры, друзья. Татарстанның Истанбулдагы вәкаләтле вәкиллеге Рөстәм Миңнехановның Төркиядәге эшлекле даирә вәкилләре белән очрашуы шушында уза. Монда Төркиянең зур компанияләре, машина төзүчеләр берлеге вәкилләре, тышкы икътисади элемтәләр комитеты җитәкчелеге килгән. Республика Татарстан особо внимательно работает по нашим турецким проектам.
в рамках российско-турецких отношений. Наши отношения – это не один день, это история наша, близость наших языков, нашей религии. Все это накладывает на нас двойную ответственность. Төркия Татарстанның төп хезмәттәшләренең берсе узган ел ике арадагы товар әйләнеше 2,5 тапкырга артып 3 миллиард долларга якынлашкан. Төркия компанияләре Татарстанга 2,5 миллиард доллар инвестиция кертә. Все проекты успешные, работают. Рөстәм Миңнеханов компания җитәкчеләренә ышанычлы һәм нәтиҗәле хезмәттәшлек өчен рәхмәтен җиткерде. Алга таба да республиканың уртак проектларга булышлык күрсәтәчәген әйтте. Son yıllarda bu hem ticaret hem karşılıklı yatırım. Соңгы елларда ике арада товар әйләнеше, инвестициялар буенча элемтәләр арта. Без Татарстан белән сәүдә-икътисади хезмәттәшлекне үстерүгә зур игътибар бирәбез. Эшлекле сөйләшүдән соң мәдәни чара Татарстаннан ихтирам белән дип аталган күргәзмәнең ачылышы. Sizle kulaklıkız bizden, kısmı inşaat. Türkiye'de, İstanbul'da bulunursan inşaat. Рөстәм Миңнеханов төрле стильдә иҗат ителгән картиналар белән танышып чыкты. Ике арада мондый эшлекле һәм мәдәни очрашулар даими уза. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда яман шиш ауруларын башлангыч чорында хәзер ешрак ачыклыйлар. Быел аны 791% иртәрәк табалар. Бу 2023-тәге күрсәткеч белән чагыштырганда 7%-ка күбрәк. Бүген республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы алдында торган бурычларның ярты ел эчендә үтәлешенә йомгак ясадылар. Хәзер кан әйләнеше системасы ауруларынан интегүчеләр аерым контрольдә тора. Медицина полисы буенча тернәкләнү хезмәте күрсәтәләр. Табибларның эш хакы арткан. Хәзер ул Татарстандагы уртача күрсәткечтән 2 тапкырга диярлек күбрәк. Шул вакытта кадрлар мәсьәләсе кискен тора. Ел ахырына кадәр сырхау ханәләрне табиблар белән тәэмин итүне 95%-ка җиткерү бурычы куелган. Белгечләрне җәлеп итү өчен дәүләт программалары эшли. Республики, как и во всей Российской Федерации. Республикада илдәге кебек үк үлүчеләр саны арта, ләкин без әлеге күрсәткеч иң түбән булган төбәкләр арасында. Шул ук вакытта туучылар саны буенча Идел буе федераль округында беренче урынны билибез. Быел 8 сентябрьдә Татарстанда дәүләт советына сайлау узачак. Закон чыгару органына 100 депутат киләчәк. Бүген Казанда минем тавыш дип исемләнгән онлайн форум оештырылды. Анда белгечләр республикадагы сәяси вакыйгаларга бәя бирде. Аларга дөнья хәлләренең йогынтысы турында фикер алышты. Тавыш бирүгә әзерлек мәсьәләләрен күтәрде. Социологик сораштыруларда 75% респондентларның участокларга барырга җыенуы мәгълүм була. Татарстан гел активлык күрсәтә. Шуңа күрә сайлауның нәтиҗәсе дә ышанычлы ди федераль экспертлар. Мы открываем очередную площадку форума избирателей «Мой голос». Казан Кремлендә минем тавыш дигән форум бара. Әлеге формат пандемия вакытында ук булдырылган иде. Сайлаучылар өчен мәгълүмат алу мөмкинлеге, онлайн трансляциясы бара. Белгечләр сентябрьдә узачак сайлаудан ни көтә? Сайлау системасы алдында нинди бурычлар тора? Мы завершили период выдвижения. Узган атнада кандидатларны тәкъдим итү вакыты тәмамланды. Ул тыныч узды, шикаят белдерүчеләр булмады. Хәзер теркәү этабына күчтек. Регистрация. Дәүләт советына 100 депутат сайлана, 427 кандидат. Алар сәяси партия вәкилләре һәм үз-үзен тәкъдим итүчеләр. Выборы – это самая, может быть, высшая форма диалога гражданина и власти. Сайлауны кеше һәм хакимият арасындагы мөнәсәбәтнең иң югары формасы дип әйтергә була. Әгәр кеше тавыш бирү барышына үзенең тавышы саналачыгына ышана икән, димәк ул әлеге җитәкчелек кабул итә торган карарларга да ышана. Әгәр андый ышаныч юк икән, системада өзеклек булачак. Узган сайлауда республикада беренче тапкыр тавыш бирүче яшьләрнең 70% сайлау участокларына килгән. Сентябрьдә тагын 17 мең яшь кешене көтәләр. Бүгенгә Татарстанда сораштырылучыларның 75% тавыш бирергә барачакбыз дип белдергән. У нас еще 2 месяца. Әле алда тагын 2 ай бар. Мәгълүмат тарату артачак. Үзәк сайлау комиссиясе дә сәяси партияләрдә актив эш алып барачак, агитация башлана. Быел вакыйгалар күп булуга карамастан, сентябрьдә халык сайлауга күп килер дигән өмид бар. Развернут агитацию, которая сейчас только стартует. Татарстанда 268 мең сайлаучының мөмкинлеге шикле, аларның хокукын тәэмин итү турында да сөйләштеләр. Участокларга килә алмаучылар 29 августтан соң бу хакта хәбәр бирергә тиеш. Комиссия әгъзалары өйгә барачак.
Быел тагын 200-дән артык яңа кабиналар алдык. Кабиналарның керү юллары кин ул коляскада була торган кешеләр өчен бик уңайлы. Аннарсын күрми торган кешеләр өчен безнең шрифтта, брайль шрифтында язылган үзенчәлекле бюллетеньлар. Шулай ук без бастырабыз. Форумны социаль челтәрләрдә выборы 2024 онлайн сайты шагары ялдылар, сорауларга җавап бирделәр. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның контракт төзеп СВОга китүчеләр бер тапкыр бирелә торган миллион ярым сумга кадәр акчаны ай узуга алырга мөмкин. Ул Иратның банк картасына күчәчәк. Бу хакта безнең каналда узган Җиңү армиясенә кушыл телемарафонында белгечләр кичә сөйләде. Исегезгә төшерәбез, июль башында хәрбиләргә бирелә торган сумма арттырылды. Хәзер ул республикадан 1 миллионда 5 мең, оборона министрлыгыннан 195 мең һәм район шәһәрләрдән 300 мең сумга җитә. Контракт буенча хәрби хезмәткә җибәрүче үзәге җитәкчесе урынбасары Тимур Сафин оборона министрлыгы белән килешү имзалау тәртибен аңлатты. Моның өчен телефон аша гариза калдырырга, хәрби комиссариатка яки сойлап алу пунктына барырга кирәк. Анда паспорт, хәрби билет, СНИЛС, ИНН, никахны теркәү, балаларның таныклыгын сорыйлар. Иратның банк картасы булмаса, аны контракт төзегәндә үк рәсмиләштереп була. Тулырак мәгълүмат алу өчен Татарстанда һәм Россиянең башка төбәкләрендә 8-802-22-59-00 телефон номеры эшли, Татарстанда яшәүчеләр өчен 117. В течение дня человек приходит к нам. Контракт буенча хәрби хезмәткә китү өчен документлар әзерләү тәртибе үзгәрмәде. Моны элеккечә Батыр үзәгенә килеп эшләргә була. Шул көннең кичендә үк кешегә хәрби статусы бирелергә мөмкин. Соңгы арада 30-35 яшьлекләр күп килә башлады. Бу көннәрдә Казан Федераль университеты 20 илдән килгән 300 студентка өстәмә белем бирә. Баш калага 2 атнага Кытай, Иран, Азербайҗан, Үзбәкстан һәм башка дәүләтләрдән егет-кызлар җыелды. Алар өчен монда җәйге университет проекты эшли. Остахана, дәресләр рус һәм инглиз телләрендә 6 юнәлеш буенча алып барыла. Ясалма интеллект, архитектура, дизайн, БРИКС плюс илләре мисалында хезмәттәшлек булдыру юллары. Тел, мәдәният һәм иҗат юнәлешендә генә 93 студент белем ала. Алар Татарстанның тарихи урыннары белән танышыр өчен Зөя утрау шәһәрчеге, Орча, Лоиш, Кама, Томагы районнарына экскурсияга барачак. Шулай ук үз илләренең мәдәниятен саклау өчен социаль проектлар уйлап чыгара. Нинди илдән генә килсәләр дә, улар катнаша алалар һәм үзләренең артабанда үсешләрен һәм артабанда безнең белән эшләргә уларның мөмкинлекләре бар. Теләгебез шул, талантлы студентлар буларак безнең магистрлык программаларда көтеп калабыз без аларны. Бүген Теләче районының Яңа Жюри авылында Кеше китә, җире кала сериалының халык иң күп катнаша торган күренешләрен төшерделәр. Әлеге картинаны эфирга ТНВ каналы заказы буенча Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе әзерли. Ул күренекле татар әдибе Мөхәммәд Мәгъдиевның повестенә нигезләнгән. Әсәрдә дә, кино төшергәндә дә иң авыр мизгелләр авыл ерләрен Бөек Ватан сугышына озату. Моның өчен артистларына түгел, авыл халкы җәлеп ителә, атлар алып киләләр. Тарихи ядкәрләр кулланыла. Олия Сабирова репортажы. Барысы да җыелып беттеме? Кеше китә, җире кала дигән татар телендәге яңа сериал төшерүнең 4нче айы. Киң булында бүген 1941 елның җәендәге вакыйгалар бара. Иң моңсу күренешләрнең берсе солдатларны фронтка озаталар. Нәкъ менә шушы мизгелдән сценарий буенча Илсур Хәйриддинов уйнаган герой өчен чын сынаулар башлана да. Гимола героена килгәндә ул инде бик күп сынаулар аша үтә. Әлбәттә, аның менә бүген беренчесен төшүдә без иң зуры сугышка китүләрнең берсе. Аннан соң инвалид булып әйләнеп кайтуы һәм менә шу авыр тормышны алга таба да алып барырга кирәк. Авыл читендәге аланда бер юлы 100 кеше, бер көнгә авыл халкы да артистлар ролендә. Хатын-кызлар иртән икмәк пешергән. Элек сугышка киткәндә һәрберсенә ипи-ишне тешләтеп каптырганнар, алар исән-сау әйләнеп кайтсын дип. Әлеге күренешләрдә атлар да катнаша. Алар өчен арбаларны Питрәчтән һәм Яшел Үзәннән китерткәннәр. Музейларда сакланган тарихи ядкәрләр бу. Атларның берсен Ринат Низамов иярләгән. Ул Казан театр училищесы студенты. Мине бабакай тәрбияләде, атка атландырды 5 яшьтән. Сабан туйларда да чабайым. Шундый тәҗрибә булуыма мин әлегә бик шат. Төрле өлкәләрдә куллана алам. Фронтка гармун сузып җыр белән озатканнар. Җырлап озатканнар. Безнең халыкта бигрәк тә ул кайгы булса да, хәсрәт булса да, шатлык булса да, без ничектер шулай моңлы халык, җыр моңга бай,
күңеле бай булган халык шуңа күрә. Ләкин җырлар ул көнне башкачарак яңгырагандыр. 83 ел элек булган вакыйгаларны тарихи төгәллек белән сурәтләү өчен аерым игътибар бирелә. Итальян гармуннар, җырлар, күз яшьләре. Бүген бик авыр менә атлар табуда, арбалар табуда, киемнәр махсус тектердек. Җегетләрнең чәчләрен менә пеләшкә алдырдылар. Тырышабыз инде бөтенесе тарихи яктан дөреслеккә туры килсен дип. ТНВ каналы заказы буенча сериалны Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе әзерли. Оны Наил Маганов җитәкләгән Татнефть җәмгыятенең хәйрия фонды белән Марат Әхмәтов рәислегендәге туган телләрне саклау комиссиясе ярдәмендә төшерәләр. Бүгенгә фильмның 6 сериясе төшерелгән инде. Картинаны тамашачыга киләсе елда тәкъдим итәчәкләр. 2025-тә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы, Мөхәммәд Мәгдиев тууына 95 ел тулачак. Алия Сабирова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген төнге 2-дән иртәнге 11-гә кадәр ТНВ Татарстан, ТНВ Планета, Шаян ТВ һәм Мәйдан телеканаллары вакытлыча күрсәтмәячәк. Бу профилактик эшләр белән бәйле. Шулай ук Болгар радиосында да тапшырулар бармаячак. Барлык каналларда трансляция иртәнге 11-дән соң башлана. Хәзер рекламалары Рәүф Шакиров һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Это вы подключились к спутниковому ТВ, телекарта по акции «Умножаем на 10» и сразу получили на счет в 10 раз больше первого платежа. И никаких фокусов. О телекарте и акции «Умножаем на 10» вы всегда узнаете на телекарта.тв. Подключай, в 10 раз больше получай. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Представьте себе свободу. Настоящую, пожизненную свободу от процентов. Когда можно брать деньги бесплатно всю свою жизнь и не платить по ним проценты. Участвуйте в уникальной акции в честь 15-летия Центра Финанс и получите шанс на деньги без процентов навсегда. Узнайте, как осуществить свою мечту о свободе в ближайшем офисе Центра Финанс. Играй гормон. Анализы на гормоны в гемотест. Проверка щитовидной и поджелудочной железы. Обмена веществ мужского и женского здоровья. Мне тут доктор прописал побольше положительных эмоций. Не тебе, а нам. В аптеках Фармленд обменяй фишки на скидку 777 рублей и оплати до 99% стоимости заказа. Хорошее, говорю, аптека Фармленд. Исәнмесез. Сезнең белән суйда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә югары атмосфера басымы йогынтысында эләгәчәк. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Биектау, Яшелүзән һәм Кукмарада аязучан болытлы. Урыны белән явым-төшем. Көндез температура плюс 27-28, төнлә плюс 16-18 градус. Тәтеш, Буа, Паста алмашынучан болытлы. Бераз яңгыр явачак. Көндіз температура 26-29, төнлә 16-19 градус жылы. Мабандыш, Яңа Шишмә һәм Ширмешәндә болытлы. Урыны белән аяза. Явым-төшемсез диярлек. Көндіз температура плюс 26-27, төнлә 14-19 градус жылы. Актадыш, Түбәнкама һәм Менделеевскада болытлы. Явым-төшемсез. Температура 26-27, төнлә 15-18 градус жылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Азнакайда температура көндез 24-26 градус, төнлә 14-15 градус. Монда да аязучан болытлы. Явым-төшемсез булачак. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә югары температуралар көтелә. Һәм явым-төшем ихтималы сакланачак. Зиядә температура көндез 28, төнлә 18 градус жылы. Алмашынучан болытлы, урыны белән явым-төшем. Булгарда көндез 27 градус, төнлә 19 градус жылы. Монда да аязучан болытлы. Явым-төшемсез булачак. Алабугада температура көндез плюс 27 градус, болытлы булачак. Әмма яңгырлар көтелми. Төнлә 17 градус жылы. Казанда алмашынучан болытлы. Көндез явым-төшемсез, төнлә урыны белән яңгыр.
Күндіз температура 29 градус жылы, түнле 19 градус. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ультра-көмеш бағанасын 756 мм тәшкил итә. Жел төньяк көнбатыштан секундына 2 метр тизлектә. Дымлылык 33%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.